5 октябрь халыкара укытучылар көне. Тап ошол көндө бүт укытучылар үзенең һөнәри байрамын каршылай. Безнең балалар ижадыйдәге Сибай калаһының иң шәп, иң талантлы укытучыларын байрам тантанаһына йыйды. Тантанага барһы 50-гә якын укытучы йыелды. Уларны кала хакимияте башлыгы Рөстәм Әхмәткәрим улы Авзалов, Сибай калаһы мәгариф бүлегенең начальнигы вазифаһын вакытлыса башкарусы Алһыу Раил кызы Бикмырзина тәбрикләне. Гөлдәр өлгөле бию ансамбле, вертикаль заманса бию студияһы, Кендек КВН командаһы, Смайл ТВ балалар телестудияһы, Көнбагыш өлгөле вокал ансамбле үзләренең сагыу сыгыштары менән байрамды бирәне. Ә Базлавык балалар баксаһы тәрбияләнүчеләренең видео йомагы укытучыларны байрам көндүлә күңелле эшләргә мәҗбүр итте. Һез бүген байрамда нимә эшләдегез? Без бүген студиябыз менән мәктәп тормышын сәхнәләштердек. Һин укытучы булгың килерме? Юк, мин укытучы булмас идем. Чөнки укытучы һөнәре бик авыр һөнәр. Бүгенге байрам һиңа охшанымы? Әйе, бүгенге байрам миңа охшаны. Байрамга килгән укытучылар бөтәһе лә матур иде, сәхнәгә сыкканда йөҙләре якты иде. Һез бүген укытучыгызды котланыгызмы? Әлбиттә, без бүген укытучыбызны котланык. Дәресләр беткәч, без уга сәскәләр гөлләмәһен бүләк иттек һәм күңелебездәге матур һүзләрне yetkirdik. Укытучыларыбыз төрле кимәлдәге почет грамоталары, бактау кагызлары менән бүләкләнде. Һез бүген байрамга нинди кәеф менән килдегез? Мин бүген байрамга бик күтәренке кәеф менән килдем, канатланып килдем бүген байрамга. Үзегезнең награда турында һөйләп китегез әле. Мине кала советының почет грамотасы менән бүләкләнделәр. Укучыларыгызга һезнең һөнәрле һайларга кәңәш бирерсегез инде? Әлбиттә, үземнең укучыларыма укытучы һөнәрен һайларга кәңәш бирермен. Һезгә бүгенге байрам охшаймы? Бүгенге байрам ысынлап та охшай миңа. Чөнки балалар безне котлай, коллегалар котлай, администрация котлай. Зур рәхмәт. Укучыларыгыз һезне бүген котланымы? Укучыларым мине котланулар. Хәзерге бүгенге укучыларым котланы. Әллә касан укып киткән укучыларым котланы. Килеп котлайлар, шылтыратып котлайлар. Барыгы котлай. Мәктәп кешегә тормышта юл күрһәтә, уны үстерә, шәхес итеп тәрбияләй. Әлбиттә, был изге эштә төп урынды укытучы биләй. Бына ошондай матур тантана үтте балалар ижады үзәгендә. Розалия Сылгушна, Арслан Мәхмүтов, Тау-Тау хәбәр өчен.